Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Изге җомга көне мөбарәк булсын. Шатланыгыз, чөнки алсы таң атты, чөнки яңа көн туды. Яңа көн ул яңа шатлыклар, яңа мөмкинлекләр, яңа кичерешләр. 2 сәгать дәвамында сезнең белән сезгә яңа кичерешләр бүләк итүче Манзара Тавширның иҗат төркеме һәм без аның алып баручылары Илдар Кыям белән Ләйсән Кысмыйлны булачакбыз. Күңелендә бер тик кадәр генә булса да кояш булмаган кеше янмас, яна алмас дип язып калдырган борынгылар. Шуңа күрә дә күңелегездә иман нуры балкып торсын, игелекле гамәлләр, матур эшләрдән сөенеп, куанып, башкаларны да куандырып яшик. Менә шундый кыска гына насихаттан соң бүгенге җомга чыгарылышыбызны башлыйбыз. Җомга вакытында Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов тормыштагы авырлыкларны җиңеп чыгу хакында вәгазьләр. Иң мөһиме шөкр итүне онытмау ди ул. Күз тигәндә ни эшләргә? Күз тию әбиләр сүзе генәме, әллә аның фәнни нигезләмәсе дә бармы? Республикабызның матур табигатьле, бай тарихлы, үрнәк кешеләре белән билгеле авыллар байтак. Балтач районының Бирбаш авылы нәкъ шундый. Журналист-географ Александр Артемьев авылның килеп чыгышы турында кызыклы мәгълүматлар китерә. Ул елга башында бер генә йорт торганга күрә шулай аталган дип әйтә. Әлеге авыл төрле һөнәр ияләренә бай булган. Киез итек басучылар, чабата токучылар, умартачы, тимерче, чыпта сугучы, балта асталары, аучылар, морҗачылар, пыялачылар белән дан тоткан ул. Бүгенге көндә Бирбашны без республика мөселман балалар сабан туе үтә торган җирлек буларак яд итәбез, искә алабыз. Һәм әлбәттә инде ул Җәлил хәзрәт Фазлыевның данлыклы хәзрәтебезнең казыебызның туган авылы. Ул шунда зур күркәм гаиләсе белән гомер кичерә. Балтач районының Бирбаш авылын җөмһүриятебездә белмәгән кеше сирәктер. Үтемле вәгазьләре белән халык күңеленә кергән Җәлил хәзрәт Фазлыевның туган ягы ул. Хәзрәтләр гаиләсенең шәҗәрәсенә күз салсак, бу җирлектә авыл барлыкка килүдә Фазлыевларның борынгы бабаларының өлеше зур. Билгеле булганча, бер белән Кадермәт елгалары урнашкан җирлеккә кечек атлы абзый төпләнә. Авыл халкы элек-электән һөнәрле була. Чабата ясаучылар, чыпта сугучылар, балта асталары, умартачылар, тимерчеләр барысы да усталыгы белән дан тоткан. Авыл тарихы белән кызыксынучылар өчен Бирбашта бүген бай фондлы музей эшли. Музей бик кирәк инде, үткәнне белмәгәннең киләчәге юк дип, бу күптәнге хыял безнең. Ул инде өлешчә безнең библиотекада бар иде, бер пишмак эшләнгән иде, балалар бакчасында да бар, мәктәптә дә бар иде. Менә бу клубка ремонт кергәч, аны бит әле булдырам дип кенә булдырып булмый. Безнең менә спонсорыбыз Ниязга әйткәч, бик кирәк әйбер дип күтәреп алды. Һәм без инде менә шушы бүлектәге шәһәе, теге авыл советы бүлмәсе, тыштан котельный, шуларны музей дип үзгәртеп, менә шушы клубта кызлар тырышлап ала, мәктәп коллективы тырышлап ала. Шушының хәле экспонат җыеп, бүген шушы хәлгә килде. Кызыксынучылар, караучылар бар әле безнең. Җирлек уртасында гөрләп торучы мәчет, мәдәният йорты, зур мәктәп, агач һәм ит ризыклары җитештерү цехлары булуы да Бирбашларның ата-баба васыятен үтәп, тырышлык белән яшәүләре хакында сөйли. Әлмәттә яшәүчеләр өчен ислам беренче адымнар дип аталган дәресләр тәкъдим ителә. Алар Әлмәт яшьләр үзәгендә узачак. Әлмәт мөхтәсибәте ислам турында күбрәк мәгълүматлы булырга омтылучы, кызыксынучы, намазны укырга дөрес өйрәнергә теләүчеләрне 4 көнлек 4 дәрестән торган интенсив курсларга чакыра. Чыннан да шактый күркәм матур, саваплы эшләр башкарыла. Без исә дөнья яңалыкларына тукталырбыз һәм этләр җигеп узышу, җигелгән этләр ярышы хакында да кызыклы видеозма карарбыз. Пандемияга бәйле рәвештә берничә ел үткәрелми торган карнавал быел Венециядә яңадан башланып киткән. Фестиваль 21 февральгә кадәр дәвам итә. Кадрда беренче катнашучылар. Алар карнавал маскалары һәм костюмнар киеп шәһәр буйлап йөри. Карнавал бөтен кешеләргә дә бәхет өләшә. Берничә елга сузылган катлаулы чордан соң бу аҗаип яңарыш дисәң дә ярый. Венеция карнавалы караңгылыктан яктылыкка һәм кыштан җәйгә күчү йоласы булып санала.
Бу гасырлар дәвамында сакланып килгән шәһәр фольклорының аерылгысыз өлеше. 1162 елдан башлап карнавал ел сайын Венеция республикасының Аквилия патриархатын җиңү хөрмәтенә үткәрелә дип исәпләнә. Шул вакыттан бирле бәйрәм зур үзгәрешләр кичергән, ләкин битлек киеп йөрү бүген дә бәйрәмнең төп бизәге булып кала бирә. Кемерово өлкәсенең Томская Писаница музей тыюлыгында җигүле этләр ярышы булып узган. Һава температурасы 30 градус салкын булуга карамастан, катнашучылар 4 аяклы дуслары белән дистанциягә чыгып, үзләренә яраклы хәрәкәт ысулын сайлаганнар. Ярышлар нарты һәм чаңгыларда узган. 6 эттән торган җигемнәр ярышның иң озын 20 чакрымга сузылган трассаны үткән. Сегодня у нас участвует дисциплина, это лыжи-спринт. Әлеге дисциплина иң озына хәвефлесе. Без һәр вакыт борчылабыз. Трассада гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре дә бар. Кар машиналарында да махсус кешеләр уяу тора. 4 чакрым 300 метрга сузылган төп трассада барлык чаңгычлар, картлар һәм яшүсмерләр дә катнаша ала. Нарты һәм чаңгы җигемнәренә 4, 2, хәтта 1 эт кенә дә җигелергә мөмкин. 20 чакрым узышында 66 узышчы һәм 222 май катнашкан. Эт куучылар Алтай крае, Омск, Кузбасс, Новосибирск һәм Томск өлкәләреннән килгән. Әлеге ярышлар 2019 елдан бирле уздырыла. Ә былтыр көзен беренче тапкыр карсыз ярышлар булган. Халык сынамышына күз салыр вакыт җиттем. Әгәр дә бүген көн кояшлы икән, димәк яз иртә килер ди ул. Яз сулышы инде тоела. Синоптиклар нәрсә хәбәр итә икән, һава торышы белән танышыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Республикабызга салкын һава массалары керә башлый. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда явым-төшем көтелә, температура 7 градус тирәсе булачак. Төньяк-көнчыгыш районнарда Түбән Кама ярчылы, Алабугада болытлы һава, шулай ук явым-төшем ихтималы зур, уртача 7 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида урыны белән кар фаразлана. Температура 8 градус тирәсе булачак. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта, Алмашынучан болытлы һава, кар явачак, уртача 7 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар буа, Чүпрәледә болытлы һава, урыны белән явым-төшем көтелә. 7 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук кар фаразлана, 7 градуска кадәр салкын. Шимбә көнне явым-төшем фаразланмый, уртача салкын һава көтелә. Шулай ук юлларда бозлавык, бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Башкалабыз Казанда, Алмашынучан болытлы һава, явым-төшем көтелә. 8 градуска кадәр салкын. Җил төньяк-көнчыгыштан. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау-сәламәт булыгыз. Хәзерге вакытта күпләр арасында Скандинавия йөреше популярлашып китте. Шәһәрбез парклары урамнарында әлеге спорт төре белән шөгыльләнүчене еш күрергә мөмкин. Скандинавия йөреше артрит, артроз, буыннар сызлавыннан һәм шикәр авыруыннан интегүчеләрне аякка бастырырга ярдәм итә. Йөргән вакытта организмга артык зур көч килми, ул нервларны тынычландыра, инсульт һәм инфаркт кичергән кешеләр өчен менә дигән дәвалау үзлегенә ия. Таяклар белән йөргән вакытта кешенең бөтен организмы хәрәкәткә килә икән һәм, әлбәттә, чыныга. Надеюсь, там вот все вас тоже прекрасно слышат. Всем пожелать крепкого здоровья, счастья. А особенно хочу поблагодарить организаторов. Это фонд Зәңгәр Тасма. Табиблар фикеренчә, сәламәт булыр өчен кешегә көнгә 10 000 адым атларга кирәк, ягъни 8 километр йөрергә. Күпләрегез әйтер, аның кадәр генә йөрибез, хәтта арттырып та дияр. Тик монда кулда сумка, үкчәле аяк киемен исәпкә алсак, хәтта уңайлы аяк киеме белән дә мускулларның 70% гына чыныга.
Ә Скандинавия йөрішендә 90%. Һәм иң мөһиме, бу уыннарга кыш килендә киметә. Bizim büyük Tatar halkı zengin etmegen harekette bereket dep bu bunday prosto gana sözler түгел, hareket ol bizim muskullarga fayda түгел, bizning jirekке qon tomirlari yerishine bir zor trenirovka, әрі алай гына түгел, bizning hareket etkech qon tomirlarında vоспаление qarşı maddeler hasıl bola, depressiya qarşı gormonlar bölünüp çıkara. Şu sebepten керек, bizning jiru baş miyinde qon yerishini arttıra. Уртача тизеп белән җиргән вакытта гына да безнең баш миендә 10%ка кан җирише арта. Шуңа күрә кирәк, безгә кирәк җиргә һәм җиргә. Монда җитәкчеләр үзләре дә үрнәк күрсәтеп, кулларына таяклар ала, катнашучылар белән бергә шул ук юлны үтәләр. Ехал сюда, да, приехал, смотрю, толпа. Да, думаю. Биредә моның кадәр халыкны күрү мине бик куандыра. Күпме кеше авыруларыннан котылырга, сәламәт булырга тели икән бит, һәм алар дөрес юлда. Катнашучылар инде финишка якынлаша. Араларында төрле яшьтәгеләрне очратырга мөмкин. Әйбәт, жүгердек. Әйбәт булды. Урманда йөрибез без, кызым, таяк белән йөрибез. Ярышуда беренче мәртәбә. Бик күңелле булды. Әминә апа бүгін 1 километр йөгергән. Һәм нәтиҗәсе белән канәгать. Горче урманның янында гына торам. Шушы группада Скандинавия йөреше буенча группа ешканын белеп алгач, мин дә кушылдым. 1 ярты ел инде йөрим. Авырткан тезләрем, аякларым төзәлгән шикелле булды. Ярдәмен бик күп күрәм. Бик рәхмәтле. Мин үзебезнең тренерыбыз Әнисәгә һәр көнне ялкынсыз бәйрәмсез без монда очрашып 3 километр, 6 километр жүріп қайтабыз. Бик шикасын көрем. Бірінші орын үшін 3 километр сізге. Привлекаем партнеров, разные организации. Төрле партнерларны, югары уку йортларыннан катнашучыларны, медицина оешмаларын җәлеп итәбез. Аларның ярдәме дә зур безгә. Җиңүчеләребезгә традицион бүләкләребез дә бар. Әлбәттә, инде иң мөһиме ул инсульт буенча мәгълүмат. Чөнки сәламәт яшәү рәвеше алып баруны онытмаска кирәк. Сәламәтлек өчен үткәрелгән чара быел 3нче тапкыр уза һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Кыш бетергә санаулы көннәр генә калып бара. Яз җитеп, матур көннәр башлануга, кышның шушы матур буранлы көннәрен сагынырбыз әле. Гүзәллек ул һәр чак янәшәдә. Аны күрә белергә генә кирәк. Аллаһы Тәгалә Коръәндәге Ниса сүрәсенең 147-нче аятында: "И мөэминнәр, әгәр ышанып Коръән белән гамәл кылсагыз, минем нигъмәтләргә шөкр итсәгез, Аллаһы Тәгалә сезне газапламас. Иртән уянып күзләрегезне ачуга
Аллага шөкер. Бүген дә исән-сау йоклап тордым дип Худайга рәхмәт укыгыз. Истәл яныннан киткәндә ашарга ризыгыгыз булганга шөкер итегез. Эшкә барганда көннең матурлыгына сокланып, әле ярый шушы гүзәллекне күрергә күзләрем, йөрергә аякларым, үземә ошаган, күңелемә якын эшем бар дип шөкер итәргә онытмагыз. Дөрестән дә бик күркәм нәсихәтләр. Җомга вәгазендә бүген нәкъ менә шулар хакында сөйләрбез. Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов нәсихәтләре. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин, ва аля алихи ва асхабихи аджмаин, амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рахмәте ва бәрәкәте булсын. Җомга көннәре мөбарәк булсын. Аллаһы Тәгалә кылган дуаларыбызны кабул итсен. Белеп вә белмичә кылган олы һәм кече гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу әйләсен. Безнең шушы дөньяда яшәгәндә килеп чыга төрле сынаулар, төрле авырлыклар. Һәм кайбер вакытта без шушы авырлыкларда, шушы сынауларда батабыз. Һәм Раббыбызның Коръәни Кәримдә бар шундый аят, кайда әйтелә, ничек шушы авырлыклардан чыгарга. Ибраһим сүрәсенең 7-нче аятында әйтелә: "Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, ва из таъаззана раббукум, ва ла ин шакартум ла азиданнакум, ва ла ин кафартум инна газаби лашадид." Раббыгыз әйтте дип әйтелә ул аятта. Шөкер итегез һәм Аллаһы Тәгалә сезгә биргән нигъмәтләрне арттырыр. Аңа карата шөкерсез булмагыз, рәхмәтсез булмагыз, белеп торыгыз, Аллаһы Тәгаләнең газабы каты дип әйтелә шушы аятта. Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән нигъмәтләре бик күп. Аларны санап бетергесез. Коръәни Кәримдә Раббыбыз шулай ук әйтә: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Әгәр дә Раббыгызның нигъмәтләрен саный башласагыз, сез аларны санап бетермәссез дип әйтелә шушы аятта. Шуңа күрә Раббыбызның биргән нигъмәтләре бик нык күп. Һәм әгәр дә без аларга шөкер итсәк, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә тагын да безгә арттырып бирәчәк ул нигъмәтләрне. Аны әлбәттә сизеп, аны тыйып, исебезгә төшерсәк, шул вакытта иншаалла күңелебезгә киләчәк рәхәтлек тә, тынычлык һәм тормышларыбыз да үзгәрәчәк. Әмма ләкин шушы аятның дәвамында әйткәндә, әгәр дә без сезнең белән җитешмәгән әйберләрне һәр вакыт искә алсак, кимчелекләрне генә эзләп йөрсәк, безнең тормышыбыз менә шулай итеп бата. Бата ул шушы авырлыкларда, бата ул шушы сынауларда. Бер яктан без сезнең белән карасак, бу дөньяда сынаусыз яшәп булмый. Шуңа күрә Раббыбызга, Аллаһы Тәгаләгә менә шушындай авыр булган берәр нинди вакытта без искә алыйк үзебезнең безгә бирелгән нигъмәтләрне һәм Раббыбызга шөкер итик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Варда бима касамаллаһу лак такун агнан-нас." Сиңа бирелгән әйберләрдән риза бул дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, һәм кешеләрнең иң бае булырсың дип әйтелә. Шуңа күрә без инде безгә Раббыбыз биргән бөтен нигъмәтләргә, бөтен әйберләрдән дә риза булып, альхамдулилла, монсы минем юк, әмма ләкин минем бар, менә монсы, сәламәтлегем минем бар, минем күзләрем бар, минем аякларым бар. Мәсәлән, һәм шулай итеп санап киткәндә, без альхамдулиллахи раббил аламин дип әйткәндә, безнең күңелләребез тула. Альхамдулилла дип Раббыбызга мактаулар әйтү бик нык кирәкле безгә. Карагыз әле, без сезнең белән һәр вакыт, хәтта нинди генә мәҗлестер, нинди генә җыелышлар безнең булмасын, без һәр вакыт Коръән аятларын да бит башлыйбыз: "Альхамдулиллахи раббил аламин" дип. Җомга вагазларын башлыйбыз: "Альхамдулилла" дип. Вагазларыбызны, Коръән аятларын укый башлыйбыз: "Альхамдулиллахи раббил аламин" дип. Шуңа күрә без сезнең белән һәр вакыт Раббыбызга шөкер итик. Аңа үзебезнең рәхмәтләребезне белгертик. Әмма ләкин бар шундый кешеләр кемнәр әйтәләр: "Миңа бик нык авыр. Шөкер итәргә, менә шушы әйберне күңелемдә тудырырга авыр диючеләргә дә бар җавап." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне өйрәтте, хәтта шушы әйберне дә Аллаһы Тәгаләдән сорарга. Карагыз әле, ул менә килә бер догада, шундый бар дога: "Аллаһумма а'инни аля зикрик ва шукрик ва хусни гыйбадатик." Һәм менә шушы нидә догада ул да булса әйтелә: "Я Раббым Аллаһ,
миңа ярдәм ит, шөкер итүчеләрдән булырга дип әйтелә. Шуңа күрә, әгәр дә безгә шөкер итәргә авыр икән, менә нишләптер без шул нидә баттык икән, Раббыбыздан сорыйк, я Раббым, ярдәм ит миңа шөкер итүчеләрдән булырга дип, ярдәм ит миңа, үзгәрт мине яхшы якка, хәерле якка дип без аңардан Раббыбыздан сораганда, Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безне үзгәртәчәк һәм безне шөкер итүчеләрдән ясаячак иншааллах. Раббыбыз Аллаһы тааля ул һичшиксез шөкер итүчеләр белән. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шөкер итеп, Раббыбызның нигъмәтләрен күреп яшәргә насип әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менә шулай итеп, шөкер итеп яшәргә насип булсын һәр барчабызга да. Без дәвам иттереп кунакханә сәхифәсенә керешәбез. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенең кунагы Зәкәт хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Динар, күрешмәгәнгә 2 атна да узып киткән икән. Менә шушы 2 атна эчендә вакыйгалар да шактый җыелгандыр. Махсус теге айрым бер чаралар үткәрелмәсә дә инде, ләкин безнең шушы эш теге даими проектларыбыз дәвам итә. Ул да булса инде атнасына 3 тапкыр без мохтаҗларны ашатабыз, дәресләр оештырабыз, авыру балаларга да, әти-әниләренә дә менә шушы әйберләр дәвам итте, ләкин әйткәнебезчә безнең айга бер без инде азык-төлек җыелмасы өләшәбез дип, әлегә менә ул Алла бирсә дүшәмбе көнне өләшәчәк. Алла бирсә инде менә шуңа әзерләнәбез инде. Менә яңалыклардан әлегә шул. Ярдәмгә мохтаҗ бала турында да әйтеп узыйк. Безнең хәзерге вакытта сайтыбызда Поликарпова Милана исемле бер балага җыю ачылган. Анарга инде хәзерге вакытта 9 яшь. Ул инде безнең туганда гипоксия дип аталган бер начар яхшы булмаган нәрсә белән ашырый. Һәм инде шул сәбәпле инде аның миенә зарар килә. Шул сәбәпле миенә зарар килгәнгә күрә, ул инде яшьтәшләреннән бик каты артта кала башлый, яшь ярымда гына инде йөреп китә, тәпили башлый. Хәзерге вакытта да хәтта аның сөйләмендә дә сизелә, ул сөйләме белән дә начаррак 9 яшь булуына карамастан тормыш көнкүрештәге әйберләр белән җиңелрәк булса да, ләкин инде мәктәптә укулар аңа авыр бирелә. Бу инде аңа бик комачаулый дип әйтсәк, инде аннан соң кыз балаларга бит инде ул үзенең ничек әйтик, русча әйткәндә комплекслар тудыра, ул бит инде аның тиздән кимсенү чире дип әйтә. Яшүсмер чоры тотынгач, шул вакытта бик мәшәкатьләр тудырга мөмкин. Шул сәбәпле инде аңа бик күп реабилитациялар кирәк, инде махсус табиблар кирәк, алар инде барысы да беләүле, гаилә бик гади, мохтаҗ. Шул сәбәпле без инде аларга ярдәм итәргә алындык. Менә инде гади сумма 60 мең инде, гади сумма. Ярдәм итәргә теләүчеләр я да искә төшереп үтик әле. Ничек ярдәм итә алалар? Усуллар. Иң гади усул ул да булса безнең сайтыбызга керергә, сборы дигән бүлемгә басырга, һәм инде анда шул Милананы табып инде анарга ярдәм итеп була, пожертвовать-ка басабыз да. Анда чыга 2 усул, берсе сайт аша, икенчесе карта номерына күчереп. Икенче усул ул да булса инде безнең SMS аша 77-15 кыска номерына зәкәт сүзен язабыз да, бушара калдырып кирәкле сумма, ярдәм итәргә телибез, шул сумманы язып, инде шушы 77-15 кыска номерына SMS иттереп юллыйбыз, һәм инде ул автоматик рәвештә телефон счетыннан инде алачак шул сумманы. Һәм өченче ул да булса инде безгә шалтыратып белеш була барсында. Телефоныбыз 225-33-22. Динар, шулай ук мобилизацияләнгән дин кардәшләребезгә ярдәм җыюда туктатылмыйдыр дип беләм. Әлбәттә, чөнки хәзер бит инде менә безнең аларга ярдәм җибәреп торалар. Аллага шөкер, теге халкыбыз үзенчә ничек тә булса ярдәм итәргә тырыша. Ләкин аларның төп мохтаҗлыгы ул менә шушы хәзер җылы киемнәрдән, ниләрдән, аша ризыклардан тыш инде үзләренә махсус җайланмалар алу, махсус кирәкле әйберләр алу. Ул да булса, шуңа күрә біз инде фонд буларак акчалата җыеп, аларның мәнфәгатьләрен кайгыртып, аларга кирәк булган әйберне алырга тырышабыз. Шуңа күрә инде безнең сбор ачык, сайтыбызда да шулай ук. Инде безнең отчет вакыты да булды, инде менә мөхтәсибәтләр бик ярдәм итте, имамнар, хәзрәтләр, авыл халыклары, гомумән халыклар, халкыбыз инде.
8 миллион 700 сумнан күбрәк акча җыелды. Бу акчаларга инде бик күп әйберләр алынды, ләкин Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны дәвам иттереп, күз тию турында видеоязма карарга тәкъдим итәбез. Күз тию әдәмне гүргә, хайванны казанга кертер дигән бер сүздә яши халкыбызда. Һәм биоэнергетиклар бу мәсьәләнең җитди фәнни нигезе барлыгында дәлилләде. Кәефегез еш үзгәрү, хасталап тору, төннәрен саташып чыгу, тиз талчыгуны яз билгеләре дип кенә калдырырга ашыкмагыз. Мондый билгеләр күренгәндә кешегә күз тигән булырга мөмкин. Күз тию физик контакт белән генә шикләнми, күпчелектә ул начар уйларның нәтиҗәсендә булырга мөмкин. Карашы көчле йогынтыга ия кеше рухи аралашу барышында әңгәмәдәшенә агылу уклар җибәрә. Әгәр андый ук җанны сакланмаган кешегә кадалса, күз тия. Сөекле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре булай дигән: Әгәр дә дин кардәшегез, яисә үзегез, яисә бер малга күзегез төшеп сокландырырлык булса, Аллаһы Тәгаләдән бәрәкәт иңүен сорагыз. Чөнки Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям булай дип әйтә: Иннал айнал хак, дөрестлектә дә күз тию ул хактыр, бардыр дип әйтә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям күз тию кешене кабергә, дияне казанга кертергә мөмкин дигән. Шуңа күрә күз тиюдән начар тәэсирдән саклану өчен һәр вакыт тәһарәтле йөрергә киңәш ителә. Шулай ук бисмилла әйтү, дугалар укуда бик файдалы. Бу очракта тискәре карашлардан сезне Аллаһы Тәгалә үзе саклап торачак. Бер мәртәбә Фатиха сүрәсен, бер мәртәбә Аятул Курсине, 3 мәртәбә Ихлас Шәриф сүрәсен, 3 мәртәбә Фалак һәм Нас сүрәләрен укып, авырткан җиргә яисә күз тигән урынга карап, уң кулы белән сыпырып ишкерергә Аллаһның Расулы куша. Аъузу бикалиматиллаһи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламматин дигән дугада иратып калдырган. Ислам галимнәре фикеренчә, күз тию Аллаһ Тәгалә кушуы һәм аның рөхсәте буенча гына була. Хәтта яхшы күңелле кешеләр дә күз тидерергә мөмкин. Шуңа күрә кемгә дә булса, нәрсә дә булса ашаса, аны гаҗәпләндерсә, күз тидермәс өчен машаллаһ ла куввата илля биллаһ дияргә кирәк. Алай эшләгән очракта бу соклану кешегә тискәре йогынты ясамаячак. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Җомга көненең мөхтәрәм кунагы Кабанарты мәчете имам хатибы Юсуф хәзрәт Дәүләтшин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Юсуф хәзрәт, бик изге эш белән шөгыльләнәсез дип ишеттек. Шуңа күрә дә сезне чакырдык. Нинди изге эшләр белән йөрисез? Миңа инде алдан хәбәр иттеләр. Менә шушы безнең бер башлаган, моннан 4-5 ел элек башлаган бер проект турында зирәк аңлатып китерсә әле. Шуннан да моннан безнең пандемия вакытында Рамазанда мәчетләр ябылды, без эшсез калдык. Эшләмичә егет кеше эшсез тора алмый, шуңа күрә без шәһәр уртасында урнашкан, менә бу базар, колхоз базары артында, анда кешеләр, сукбайлар килеп ашый торган урын иде, шунда килеп ифтар тарата башладык. Шуларга булса да ирешсен дип. Шуннан соң инде ул оешма, алар инде приют человека дип аталган оешма ул муфти хәзрәткә чыгып, алар мине сорадылар инде куратор итеп. Әйе, муфти хәзрәт инде әйдә аларга ярдәм ит дип, менә шулай итеп без кеше ашата башладык. Һәм бүгенге көндә безнең шәһәр башкалабызда гына 6 ноктабыз бар. Һәр көнне сәгать 11дә без кайнар ризык китерәбез. Ул ниндидер калдык пустык каяндыр кафеда калган түгел. Biz аларны пешереп алып киләбез һәм менә кемнең кайнар итле аш ашарга мөмкинлеге юк, алар килеп бездә ашыйлар. Менә бүгенге көндә 1000-гә якын кеше көн сайын без ашатабыз Казанда, 6 ноктада һәм 15ләп нокта безнең Татарстанда ачылды. Менә Аллаһ насип итсә, бу атнада без Буада Шираттагы ноктабызны ачабыз, аннан Питрәштә дип торабыз ниятләп. Шуңа күрә кешеләр киләләр, бер шуның 70-80% инде алар әби бабайлар. Күрәсең, пенсияга бәлки ит алырга авыррактыр, даруына калмыйдыр. Менә безнең бер төп юнәлешебез шул.
Әле менә машалла дип әйтәсем килеп куйды. Сез бит әле аларны тагын эшкә дә урнаштырасыз икән. Безнең зур юнәлешләрдән ишәү, әле аның бәлки шундан башларга кирәк булгандыр. Безнең махсус бар машинабыз, ул шәһәр буйлап сукбайларны җыеп йөри. Әгәр дә кемдер каядыр бигрәк тә менә кышлар быел салкын булды, парктамы, каядыр подвалдамы, лифттамы кемнедер күрә икән сукбайны, алар безгә шалтыраталар. Без заявканы алабыз да, аны килеп урысча әйткәндә уговаривать итәбез. Чөнки аны алар куркалар, алар бит кемдер шикләнәләр. Без әйтәбез, сезнең паспортыгыз кирәкме, документлар кирәкме, акчагыз кирәкме дип, без аны кайтып юындырабыз. Чөнки алар бик начар хәлдә була. Алар берәр атна йоклыйлар. Чөнки аларның йокы эләкми аларга. Аннарысын без аларны табибларга күрсәтәбез, шулай безнең шифаханалар белән килешүләребез бар. Әгәр дә булырлык булса, кызганыч урамда яшәгән сукбай эшләрлек түгел, ләкин булырлык булса, без аны эшкә дә урнаштырабыз. Шуңа күрә бу безнең икенче юнәлеш булса, сукбайларны җыеп урнаштырабыз. Менә өченче юнәлеш без әле эшкә дә урнаштырабыз. Чөнки кешене ашату гына түгел, аның арасында бит бар яшь егетләр, сау сәламәт. Безнең апалар инде син кем буласың, сиңа ничә яшь, нигә син бер кайда эшләмисең дип, без алардан шулай гаризалар кабул итеп, безнең мөмкинлек бар һәр көнне 300 кешегә якын урнаштырырга һәм алар һәрберсе эш хакын алып баралар. Ул инде русча әйткәндә разнорабочий була инде. Безнең заводлар белән килешүләребез бар. Шуңа күрә менә ничектер авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм итү ул бит инде диннең нигезе. Әлбәттә, менә нәкъ шуны әйтәсем килә. Монда нәкъ пәйгамбәребезчә килеп чыга инде. Беренчедән теге мөселман кеше үзенең күршесе аш булса тынычлап куя алмас дигән хәдискә бина. Мөселман булмас дигәннәр. Шын мөселман булмас дигән. Аннарысын тагын бер фикер, монысы инде теге кармак биргән бит әле хәерсез аш кешегә. Бер садака биргән, ике биргән, өченчесенә мә кармак үзеңә эшләп ал дигән кебек. Нәкъ шулай килеп чыга кебек. Ул менә беләсезме, моның белән шөгыльләнә башлагач, әле хәтта үзебезнең коллега кайбер хәзрәтләр дә әйттеләр хезмәткәрләренә, анда нәрсә туниядисларны ялкауларны ашатып ятасымы дип. Беренчедән 80 әйткәнемчә 80% әби бабайлар. Аларның дөресен әйткәндә пенсия җитми ит алырга. Алар әйтәләр, менә без көнгә бер мәртәбә килеп, кемдер шунда ашый, кемдер алып китә. Без аны туйганча ашыйбыз, без итле ризык пешерәбез, корбан итләрен дә җыябыз. Миңа көне буе чәй эчеп йөрергә җитә ди. Хәтта бар шундый кешеләр, мәсәлән, аңа 85 яшь, ул матур гына киенгән. Мин сорыйм аны, син абзый монда нигә киләсең? Ул әйтәм, улым да сүгә инде ди. Ул башка шәһәрдә тора ди. Минем акчам да бар ди. Акчаны ашап булмый бит ди. Мин пешерә алмыйм ди. Сез пешергәч мин киләм дә, миңа ул прогулкада була ди. Мин алып та китәм дә. Аннан соң килә шундый кешеләр, мәсәлән, ул үзе мохтаҗ түгел, ләкин ризык пешерә алмый, аның күршесе инсульт белән ята. Менә без аларның бөтенесен беләбез. Безнең бер ноктада уртача 100-150 кеше. Зур ноктабызда инде менә Бурхан Шаһиди урамы 26, анда 400 кеше. Шуңа күрә безнең хезмәткәрләр аларны яттан беләләр бөтенесендә. Һәм 1-2-3% алар бөтенләй сукбайлар, менә бомж дип әйтәбез бит инде. Алар инде аларны эшкә дә урнаштыру бик авыр инде, чөнки алар дөресен әйткәндә кайсы кояшта янып беткән инде, аның кайсы авызында теше калмаган, кайсының бавыр биер каралмаган. Шуңа күрә без аларга операциялар да ясатабыз инде. Хәтта булды шундый чирак, бер аяклары шөгән. Мин кирдем бүлмәгә, ис килә, мин үзем исне бик каты сизәм. Мәйтәм, бу бит ширегән ис бу. Аның аягы да гангрена киткән икән. Без аны шундук больницага барып, яңадан ачтырып, чөнки ашамагач витамин юк организмда, организм иммунитет юк, көрәшә алмый. Шуңа күрә ул үзе бер дөнья инде. Ул үзе бер дөнья, ләкин мин бер кызыгай берне аңладым бу дөньяда эшләп. Монда конкурент юк. Булар белән нишләсәң дә беркем бер сүз әйтми, чөнки булар беркемгә кирәкми икән. Димәк, монда изгелеккә әле урын күп. Бик күп, һәм менә шунысы сөендерә. Безнең төп ноктабыз битендә колхоз базар артында. Менә килеп туктый, ниндидер анда зур машина, кара бодайын җыйганнар, дөгеләрне җыйганнар. Безгә пешерергә ризык, азык-төлек килгән сайын безнең бәясе төшә. Ризыкның, ул безгә яхшы. Сыйык май китерәләр, менә кешеләр читтә калмый, Аллага шөкер. 2023 елда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламгә бәйле истәлекле әйберләрнең төп нөсхәләрен күрсәтү изге Болгар җыенының төп вакыйгасы булачак. Изге әйберләрне күрсәтү 21 майга планлаштырылган. Болгар җыены уңаеннан ел сайын татар дин әһелләренең зур съезды уза. Узган елларда бу вакыйга мәйданчыгына бөтен Россиядән һәм чит илләрдән имамнар килгән иде. Татарстан Республикасы мөфтие Камил сөйләвенчә, Мөхәммәд пәйгамбәрнең изге ядкәрләреннән торган күргәзмә, әлеге күргәзмәдә аның 11 әйбере тамашачыларга тәкъдим ителәчәк, бер көн дәвам итәчәк.
Һәм әлбәттә, ислам дөньясындагы милләттәшләребезнең башка яңалыклар хакында Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар Дугалы җиһан сәхифәсендә. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ул гомеренең соңгы көннәренә кадәр милли хәрәкәттә катнашты, милләт язмышы, татар телен саклауга борчылып яшәде. Сүзебез 25 еллык тарихы булган Ульяновск өлкәсе татар милли мәдәни автономиясының беренче рәисе профессор Азат ага Курчаков хакында бара. Семберлеләр аның вафатына 10 ел тулу уңаеннан зурлап искә алу мәҗлесләре уздырган. Төбәктә яшәүче барлык татар оешмалары, мөфтият вәкилләре һәм эшмәкәрләр катнашында узган чара һәм Азат Курчаковның үзе турында тулырак Рамис Сафин бәян итә. Әгәр исән булса, быелгы язда Азат ага Курчаковка 92 яшь тулыр иде. Моннан 2 ел элек тә семберлеләр данлыклы якташларының 90 еллыгын шулай бергә җыелып билгеләп узган иделәр. Быел исә Ульяновск татар җәмәгатьчелеге мәрхүмнең вафатына 10 ел тулу уңаеннан кабат искә алу мәҗлесенә җыелды. Шунысы игътибарга лаек. Бүгенге чараны оештыруда һәм уздыруда өлкәдә эшләүче барлык татар иҗтимагый оешмалары да зур теләк белән катнашты. Мөфтият та, эшмәкәрләр клубы да читтә калмады. Шуңа күрә истәлек хатирәләр белән уртаклашучылар да күп булды. Азат абыйның бер әйткән сүзе бик хәтерендә калды. Булай диде. Шатлана безнең күңелләр. Яшьләр киңәш табыш иткәч. Картлык килми олы яшькә җиткәч. Килә картлык кирәклеген биткәч дип. Менә Виктор әйтә битеме? 90-нчы еллар азагында Россиядәге милли сәясәттә яңа үзгәрешләр, яңа институтлар барлыкка килгәч, Ульяновск өлкәсендә татар милли мәдәни автономиясе оеша. Семберләр аңа рәис итеп, өлкәдә танылган шәхес. Шул чорның авыл хуҗалыгы министры профессор Азат Курчаковны сайлап куялар. Һәр эшне җиренә җиткереп башкаручы Азат абый беренче көннән үк бу эшкә җиңсезганып алына. Үзенең төп эшен башкару, фәнни хезмәтләр язу белән бергә Азат ага, әтисе Гайнулла ага васияте буенча туган авылы Кәшә тарихы турында китап язу эшенә дә керешә. Мин узак еллар аны исемдә тотып, материаллар җыеп, и соңгы елларда аның васиятен үтәп, и менә шундый үзебезнең авыл турында китап чыгарып. Азат ага туган авылы Кәшә турындагы Казан юлындагы авыл дигән китапны Өмет газет мөхәррире Исхак Халимов белән берлектә эшли. Безгә берничә тапкыр аның белән Кәшә авылына барырга туры килде. Кырларда йөри идек без аның белән. Аннан соң правлениегә кереп, белгечләр белән фотографиялар эзли идек. Йортларга кереп эзләп йөридек материалларны. Азат Курчаков гомер буе өлкәнең авыл хуҗалыгы тармагында эшләде. Гади зоотехниктан башлап министр дәрәҗәсенә кадәр күтәрелде. Галим буларак та байтак кына яшьләргә фәнгә юл ачты. Аларның кандидатлык диссертацияләрен яклаганда җитәкче булды. Шуларның берсе апасының оныгы Илназ Хәмзин. Күбебезгә инде Азат абыйның киңәшләре һәм аның үрнәге безгә һөнәр сайларга да йогынты булды. Без Азат абыйны, аның гаиләсен гел истә тотабыз, онытмыйбыз. Аның сүзләре, киңәшләре, үрнәге безгә һәм аның фикерләре безгә канатлы сүзләр булып калды. Ульяновск өлкәсендә 90-нчы еллар азагында татар милли тормышында ниндидер ирешкән уңышлар, табышлар һәм яңа башлангычлар булган икән, алар өчен биредәге татарлар беренче чиратта Азат Курчаков кебек шәхесләргә рәхмәтле булырга тиештер. Милләтпәрвәрне искә алу кичәсендә чыгыш ясаучыларның да байтагы әнә шул фикерне әйтте. Андыйларның исемнәре үзләре исән чакта ук Ульяновск татарлары тарихына алтын хәрефләр белән язылды да инде. Дуслык җепләрен ныгыттылар һәм алга таба бәйләнештә торырга килештеләр. Актаныш районының Яңа Кормаш һәм Татар Суыксу авылы вәкилләре Удмуртиянең Сарапул шәһәрендә очрашты. Сарапулда Актаныш районынан күчеп килгәннәр шактый. Очрашу искиткеч җылы узган. Моның турында үз хәбәрчебез Фәнзилә Салихова материалында. Якташлар очрашса үткәнне барламый калмый. Актаныш кунаклары белән очрашу Зөлфәт Арслановның шәхси музеенда башланды. Биредә Сарапул татарлары тарихы һәм үзе дә Актаныш туфрагыннан булып, музей экспозициялары авыл тормышында чагылдыра. Кунакларга мондагы борынгы экспонатлар белән кемнеңдер махсус таныштыруы, сөйләү кирәкмиде. Көнкүрештән күптән төшеп калып, музейда урын алсалар да, уллар онытмаган ди Дәлия Субханова. Эш коралларының әле берсенә, әле икенчесенә тотына. Әтисенә тириләргә, әнисенә сөт ойыртырга булышкан чакларын искә ала. Зур сепаратка чиратлап, Караш авылына әниләргә ярып йөридерик, кәстрүлләрен тотып.
сепарат айыртырға. Ул вакытларны да искә төшердек. Миңа хәзер 76 яшь. Музей күптән түгел экспонатларга боеган. Якташлары язучы публицист Яқсып Шафиковның шәхси әйберләре, кулъязмалары өстәлгән. Ул Түбән Кама сусаклагычы төзелгән чорда Актаныш районының битүгә дучар булган авыллары турында китап та чыгарган шәхес. Су астында калырга тиеш авыллар халкының шактые Сарапул шәһәренә, аның тирәсендәге 5 авылларга күчеп килә. Күчеп килгән милләттәшләребез 60% якын тәшкил итә бездә. Алар бик күп. Biz алар белән һәр вакытта элемтәдә. Менә бүгенге очрашу безгә бик файдалы һәм үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне һәм дә инде тарихыбызны саклап, киләчәк буңа тапшыру буенча бик зур эшләнер дип уйлыйм. Быелгы ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип аталгач, бу тагын да безгә тәргиш булыр дип уйлыйм. Алда безнең эшләр тагын да ныгыр һәм инде Якташлары шәһәр җирлегендә Сарапулда да телне, гореф-гадәтләрне саклап яши. Моның өчен шартлар бар. Халык телендә татар йорты дип йөртелүче милли үзәк эшләп килә. Очрашу шунда дәвам итте. Хәзинә ансамбле башкаруында күчеп китәргә дучар булганнарның күңелләрен ойкый торган җыр. Туган авыллары искә төшә. Туган туфрактан аерылып бакыйлыкка күчкән әти-әниләре. Күчкәндә үсмер булганнар да инде өлкән яшьтә. Шуны хәтерләймен. Әти баштарак китте, үй салдымында, аннан соң безне алып киткәннәр белән без 6 бала булдык. Бик авыр яшәдек башта, монда күчкәч русча белмәйбез. Семестр авылынан 70-нче еллар башында күчеп килдек. Шушы Дулисова авылына. Шушы авылда хәзер 45 ел гомер итәм мин. Тормышка чыгып балалар үстердек. Килгән елларда бик авыр булды. Безгә без яшьләр идек ул вакытта. Улгайган кешеләргә бик авыр булды. Алар бик сагындылар. Бүген якташлар белән очрашкачтан күңелләр тулып китте. Авылга кайтып килгән кебек булдык. Экспонатларның бер өлеше мәдәни үзәктәге музей почмагында да урын алган. Никадәр авыр булса да, шабаталы чорлар да онытылырга тиеш түгел ди Нәкия Фәттахова. Тарихның бер өлеше алар, балалар, оныклар белеп үсәргә тиешле өлеше. Карарга гына түгел, өйрәнергә, тәҗрибә алырга килгән. Яңа Кырмаш авылында минем музейм. Ул музейдә бу кадәрле әйбер юк. Монда 1600 диде фондында. Америка инде шул 300-400 шул тирәгенә фонд. Ну аны быел инде менә шушны кешеләргә реконструкция үткәрергә кирәк була инде. Мин шуның артыннан йөрдем инде. Шуның өчен инде минем иң беренче шушында килеп күреп китәсем килде. Безнең туган якның әйберләре анда. Менә бөтен өстедә. Әйтәм, пешкага кадәр анда балта, көрәк, сәнәк дисәм дә яри. Бөтен өстедә безнең якта кулланылган тормыш-көнкүреш әйберләре. Үткәннәр генә уртак булып калмасын. Хәзер дә аралар якын булсын. Аралашып яшәргә кирәк диләр кунаклар да, хуҗалар да. Алга үсеп килүче буын тамырларын, туган телне, гореф-гадәтләрне белергә тиеш дигән максат куеп. Милли үзәктә татар теле дәресләре бара. Милли ашлар әзерләү серләре, киемнәр тегү буенча осталык дәресләре уза. Сарапуллылар кунакларга бу турыда да сөйләп узды. Туган як моңнары да онытылмый, үз ансамбльләре бар. Ә инде алга таба очрашыр җай, милли бәйрәмнәр, йолалар, алар уртак көч белән узганда матур да, бай да була. Киләчәктә якташлар очрашуын кылычлырак итеп, ижауда уздырырга дип тә уйлаштылар. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Хәзерге вакытта күпләр арасында Скандинавия йөреше популярлашып китте. Шәһәрбез парклары урамнарында әлеге спорт төре белән шөгыльләнүчене еш күрергә мөмкин. Скандинавия йөреше артрит, артроз, буыннар сызлавыннан һәм шикәр авыруыннан интегүчеләрне аякка бастырырга ярдәм итә. Йөргән вакытта организмга артык зур көч килми, ул нервларны тынычландыра, инсульт һәм инфаркт кичергән кешеләр өчен менә дигән дәвалау үзлегенә ия. Таяклар белән йөргән вакытта кешенең бөтен организмы хәрәкәткә килә икән һәм, әлбәттә, чыныга.
Надеюсь, там вот все вас тоже прекрасно слышат. Всем пожелать крепкого здоровья, счастья. А особенно хочу поблагодарить организаторов. Это фонд Зангар Тосма. Табиблар фикеренчә, сәламәт булыр өчен кешегә көнгә 10 000 адым атларга кирәк, ягъни 8 километр йөрергә. Күпләрегез әйтер, аның кадәр генә йөрибез, хәтта арттырып та дияр. Тик монда кулда сумка, үкчәле аяк киемен исәпкә алсак, хәтта уңайлы аяк киеме белән дә мускулларның 70% гына чыныга. Ә Скандинавия йөрешендә 90%. Һәм иң мөһиме, бу уннарга көч килүндә киметә. Bizim büyük Tatar halkı zengin etmegen harekette bereket dep bu bunday prosto gana sözler түгел, hareket ol bizim muskullar gana fayda түгел, bizning jirekке qon tomirlari yerishine bir zor trenirovka, әрі алай gana түгел, bizning hareket etkech qon tomirlarında vоспаление qarşı maddeler hasıl bola, depressiya qarşı gormonlar bölünüp çıkara. Şu sebepten керек, bizning jiru baş miyinde qon yerishini arttıra. Уртача тизеп белән җиргән вакытта гына да безнең баш миендә 10%ка кан җирише арта. Шуңа күрә әйтә кирәк, безгә кирәк җиргә һәм җиргә. Монда җитәкчеләр үзләре дә үрнәк күрсәтеп, кулларына таяклар ала, катнашучылар белән бергә шул ук юлны үтәләр. Ехал сюда, да, приехал, смотрю, толпа. Да, думаю. Биредә моның кадәр халыкны күрү мине бик куандыра. Күпме кеше авыруларыннан котылырга, сәламәт булырга тели икән бит, һәм алар дөрес юлда. Катнашучылар инде финишка якынлаша. Араларында төрле яшьтәгеләрне очратырга мөмкин. Әйбәт, жүгердек. Әйбәт булды. Урманда йөрибез без, кызым, таяк белән йөрибез. Ярышуда беренче мәртәбә. Бик күңелле булды. Әминә апа бүген 1 километр йөгергән. Һәм нәтиҗәсе белән канәгать. Горче урманның янында гына торам. Шушы группада Скандинавия йөреше буенча группа ешканын белеп алгач, мин дә кушылдым. 1 ярты ел инде йөрим. Авырткан тезләрем, аякларым төзәлгән шикелле булды. Ярдәмен бик күп күрәм. Бик рәхмәтле. Мин үзебезнең тренерыбыз Әнисәгә һәр көнне ялкынсыз, бәйрәмсез без монда очрашып 3 километр, 6 километр жүріп қайтабыз. Бик шикасын көрем. Бірінші орын үшін 3 километр sizге. Привлекаем партнеров, разные организации. Төрле партнерларны, югары уку йортларыннан катнашучыларны, медицина оешмаларын җәлеп итәбез. Аларның ярдәме дә зур безгә. Җиңүчеләребезгә традицион бүләкләребез дә бар. Әлбәттә, инде иң мөһиме ул инсульт буенча мәгълүмат. Чөнки сәламәт яшәү рәвеше алып баруны онытмаска кирәк. Сәламәтлек өчен үткәрелгән чара быел 3нче тапкыр уза һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Салкын тию белән һәрбер бала, һәрбер әти-әни таныш. Галимнәр раславы буенча, нормаль иммунитетлы бала елына 8-12 тапкыр төрле авырулар белән авырырга мөмкин икән. Салкын тию симптомнарын җиңеләйтү өчен төп киңәшләрне безгә Шулпан Гаянова бирер. Беренчедән балагыз авырып китте икән, паникага бирелмәскә кирәк. Сау сәламәт бала елына 2-3 мәртәбә салкын тидереп авыруга мөмкин. Бала авырды икән, кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үз билдегегез белән генә балаларны дәваларга ярамый. Ничек дәваларга дигәндә, беренчедән балага күп итеп су эчертергә кирәк. Бу инде килограммга 100 мл тирәсеннән без балага су, чәй, компот, морслар бирергә тиешбез. Һәм бүлмә температурасы безнең 19-дан 22 градус булырга тиеш. Һәм баланы каты итеп киендерергә ярамый, җиңелчә генә киендерергә кирәк. Калган дарулар буенча инде, дәвалау буенча без әлбәттә инде табиблар белән киңәшләшергә тиешбез. Су, чәй яки компот эчү вирус аркасында барлыкка килгән интоксикациядән, ягъни зарарлы матдәләрнең организмга таралуыннан коткара ала. Сыйыклык авыз куышлыгындагы һәм ашказанындагы токсиннарны һәм калдыкларны юып төшерә. Аларга организмда тоткарланырга ирек бирми. Ни өчен соң нәкъ менә кыш көне салкын тию очраклары арта? Иң төп сәбәп урамда салкын. Кешеләр күбесенчә өйләрендә утыра, саф һавада йөрүне киметә. Алар
аның урынына өйдәге коры, эссе һаваны сулыйлар, тәрәзәләрне ачып бүлмәләрне сирәгрәк җилләтәләр. Салкын тигән балага туңдырма бирергә ярый. Ләкин бу инде минем балам авырды дагын, мин аңа туңдырма бирергә тиеш дигән сүз түгел. Бу авырганга чаклы көндә атнага берничә тапкыр туңдырма ашаган балалар турында сүз бара. Һәм безнең туңдырма монда гади туңдырма турында сүз бара, русча әйтсәк инде добавкалар булырга тиеш түгел. Ни өчен авырган балага без туңдырма бирәбез? Бу үз чиратында беренчедән ул калорийный продукт булып шутлана, һәм авырган балага бит инде әзрәк калориялар да кирәк. Менә шул исәптән бирелә. Һәм икенче тапкыр туңдырма ашаганда без ешрак йотабыз, чөнки балага біз аны әзәзләп бирәбез бит инде. Һәм менә бала ешрак йоткан сайын тамак төбендәге кан әйләнеше яхшыра. Әгәр дә балагызны тамак авыртуы борчый икән, аңа туңдырма ярдәмгә килер. Туңдырманың салкыны тамакның ялкынсынган урыннарының температурасын төшерә һәм рецепторларның авыртуны сизүен киметә, бераз тупасландыра. Әлеге киңәшләр сезгә һич шиксез ярдәм итәр. Ул башкалардан сөйкемлелеге, күңелгә үтеп керүче мөлаем гадилек, җылылыгы, йомшаклыгы белән аерылып тора иде. Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр әсәрендәге Әлмәндәр образын гына алыйк. Әлеге спектакльне караган сайын кабат-кабат карыйсы килә. Шәүкәт абыйның матур итеп җырлаганын, җиңел генә биеп алганын, аның осталыгын, шаяртуларын кабат-кабат ишетәсе килә. Дөрестән дә әлеге Әлмәндәр образы ул татар милләтенең аерылгысыз, үлемсез бер символына әйләнгән образ дип әйтәсем килә. Шәүкәт абый Бектимиров СССРның халык артисты, Саба районында туган. Бөек Ватан сугышыннан соң Казан театр техникумын тәмамлаган һәм шуннан соңгы тормышы Тулайым Галиәскәр Камал театры белән бәйле. Чыннан да ул искиткеч талантлы актер, зыялы һәм затлы шәхес, менә дигән җәмәгать эшлеклесе дә иде. Эшкырт дип әйтәләр минем. Нәрсә булды? Үзең беләсең. Менә главный булмады. Син квартира алдым. Мебель алдым. Әнин дә китереп утырттым. Ну, главный белән эшне чара. Прямо бида, нинди бида? Йөрәк эшләре. Данлыклы Малы театрының режиссеры, безнең укытучыбыз профессор Михаил Николаевич Гладков, Шәүкәт авторында исключительный хороший выдающийся, прекрасный актер у вас, такой-то молодой актер есть у вас. Ул вакытта Шәүкәт абый әле бернинди народный артист түгел, званиесе да юк. Обыкновенный җегет бер яшь кешене уйнады, и Гладковның шундагы определениесе минем җөрәккә калды. Айткач, монда театрга кайткач, тикшереп карыйсы килә башлады. Ни өчен моны шул кадәр талантлы фәлән дип әйтте икән бу укытучым. Моны мине карак диләр. Кем карак түгел? Берәүләр закон чыгарып урлый. Мин алар чыгарган законга каршы чыгып урлыйм. Менә театрда эшли башлагач, миңа әлбәттә әйтәләр, менә шикләвекле агач ауды дип әйтәләр кешегә. Менә миңа чыннан да Шәүкәт абыйлар белән эшләвем бик зур бәхет булды. Менә иң беренче мин әле эшли башлаганда гына бер спектакль уйнадым. Ниндидер исемә дә төшерә алмыйм инде. Анда мин эшли генә башлап, бер нәрсә белмим дә, менә әлбәттә Шәүкәт абый миңа шушы вакытта булышканны, менә хәзер дә мин онытмыйм. Менә шушы Шәүкәт абыйның һәрбер сүзе миндә исемдә тора. Менә шушы Шәүкәт абыйның сүзләре аркылы мин хәзер дә өйрәнәм, хәзер дә сөйлим әле, менә хәзер дә тырышам рольләр эшләгәндә. Төнлә сугында нишләп йөрисең Әлмәндә? Айны саклый. Айны? Әйе. Аны урлыйлармыни? Ул бит бик еракта. Аңа кемнең кулы җитсен? Мин җирдәге айны саклыйм үзем бикә. Иң башларына тиян тәшиләкләр аскан айны. Әллә минем Әлмәндә? Син айманы. Әлмәндәрдә уйный, картны шундый мөлаем, карап туйгысыз. Икенче көнне уйный, безнең бар иде Ябырылу спектакле, ул сугыш вакытында бик бер әшәке кешене, хыянәтче кешене. Аны Шәүкәт абыйны карасаң күрәсе килми башлый. Шушыннан соң безнең тагын бер төн спектакле бар иде. И шушында да ул әшәке кешене уйный, ләкин менә Шәүкәт абыйның талантлылыгы шуннан гаҗәпләндереп күренә. Бер-берсенә ошамаганнар, кабатламый иде ул Шәүкәт абый. Тута, Володя.
Неге бұлай кейфін кетті? Тұрмыштан парықлар білен гына қошып құтылып болмай. Сен ненді гына зор вельможа болсаң да. Ленин айтса, дұрыс айтқандыр енді ол. Аммы дейлейкен, әнім, біздің ауылнықылар турында айтмағандыр ол. Еқ, бізнікілер социализмға барып зет алмас. Бізнікілер лайыштан ұз алмасылар. Білесің, менің үшін Шәукет абай бүгінде есен сау шекілі. Біз соңғы уақытта аның білек көршілер ешедік. Енді ол театрда әшләмей башлағаш, мен қалбілерге кірейдім. Шәукет абай ол бек шаян, бек шоқ кіші. Har vaqt күлдірер еді. Білесіз ме, ол міне қатыны Рәмзи апа мәрхум болғаш, бек мұңайып қалды. Ниса, қатырлейсің ме? Тегі бірінші қат кияу болып кірген күнні белбау ұшымны таба алмай, интіккен едік. Әлі тағын қатырлаймын енді. Кухнясына кіресің, кухнядан да шкафлар айтик. Har bir шкафның ішігінде Рәмзи апаның фотосы. Мен мен қалбілерге кірейім, кухняда отырабыз анда, айда Хисмет шай ішеміз, нетеміз деп шулай сөйлесіп отыра, бір келесің, шкаф қаршына келеді. Мына бұл фотоны Рәмзи апаң біле шында түшкен ек. Әлмәнтәр, біз қартайырбыз мекен? Бір қайшанда. Біз өләрбіз мекен, Әлмәнтәр? Бір қайшанда. Құдай язғаннан өзі бұлмай, Әлмәнтәр. Нәрсе язғандыр еді, мен оқи яза білмеймін. Бу көннәрдә Мамадыш районы Түбән Яка авылында Мансур Шихапов исемендәге яшь иҗатчылар бәйгесе старталды. Һәм әлеге бәйгедә турында сөйләшер өчен студиябызга кунаклар чакырдык. Әлеге конкурсның оештыручылары Миннигөл Юнусова һәм Гөлгенә Шихапова. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Хәерле көннәр. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез менә шушы бәйге турында сөйләшеп алыйк әле. Ниндирәк бәйге ул һәм менә ул сезнең авыл эчендә генә уздырыламы яисә? Ничәнче тапкыр үткәрелә? Әлеге бәйге ул минем әтием исемендәге бәйге. Минем әтием гади генә укытучы иде. Күпләр безне язучы Мансур Шихапов белән мәрхүм Мансур Шихапов белән бутыйлар. Әмма минем әтиемнең кыска гомерле булды, 39 яшендә генә үлеп китте. Һәм минем инде максатым теге исемнәре булган атаклы кешеләрне аны булай да онытмыйлар. Менә гади укытучыны онытмасыннар иде дигән теләк белән мин үземнең авылымда шундый бер бәйге оештырырга карар кылдым. Biz mana KFU'ның югары журналистика мәктәбе белән берлектә эшли башладык. Васил абый безгә теләктәшлек белдерде һәм хуплап алды һәм алар әле дә һәр даим кайтып бергә үткәреп йөрибез. Бу конкурсның ни өчен үткәрергә булдык инде менә авылымның, үземнең авылым югалмасын, районымны белсеннәр, авылымның тырыш кешеләрен белсеннәр дип именно нәкъ менә туган якта үткәрәбез. Кемнәр катнаша, нинди төр иҗат, нинди номинация, нинди юнәлешләр дип әйтик? Инде әйтелгәнчә, әлеге бәйге 5нче тапкыр үткәрелә. Монда 12 яшьтән, хәтта 8 яшьтән мөмкин 35 яшькә кадәр шигырь, хикәя, әкият, язучы кешеләр керәләр, укучылар катнашалар һәм менә бу булачак журналистлар өчен менә дигән мәктәп, чөнки монда журналистика өчендәге аерым номинация бар. Анда интервью, аннары мәкалә язу һәм репортажлар эшләү булачак журналистлар өчен чыныгы мәктәбе алу өчен менә дигән чара булып тора. Әлбәттә, журналистның төп коралы ул тел, шуңа күрә баштан язарга өйрәнергә кирәк бит. Әлеге материалларны кем тикшерәчәк? Жюри әгъзалары арасында кемнәр бар? Әлеге материалларны КФУның инде алдан әйткәнчә югары журналистика мәктәбе мөгаллимнәре Васил абый Загитович үзе, Рәсима Мулаянова, Лейла Сабирова, район хакимиятеннән дә кешеләр бар. Минем үземә дә инде иганәче булган хөрмәткә тикшерү бәхете тәтеде. Әтигез үзе дә язгалы каләм тибрәтә иде мәллә. Менә без әтидән бик яшьлек калдык, 17 яшь чагымызда инде безнең әти фаҗигале төстә трактор астында калып һәлак булды, үлеп китте. Менә шуңа күрә ул күп кырлы шәхес булган инде. Менә хәзер әтине искә ала башлагач, әллә нинди үзем белмәгән әйберләр дә килеп чыга. Укытучылар Мансур абый безнеке юндыл дип әйтәләр, клуб мөдирләре әйтә, әйдәгез клубта үткәрик әле безнеке ул дип. Әти ул Аршап күллиятендә укыган дагын башлангыч укытучыга 77 елда 15 яшьтә киткән, 20 яшьтә инде укытучы булып кайткан.
Олбай деген күрше ауылда эшләгән, аннары үзебезнең ауылга кайтып эшләгән дә, ул вакытлыча клубка күчеп торган. Клубка күчеп торгач инде, аны клуб мөдирләре инде безнеке дә иде, ул да бик актив иделәр инде, мин хәтерлим, кичкенә чакта безнең авылда радиолар бар иде, 5 сумлык. Иртә белән йокыдан торганда, кайбер кешенең әтисенең, әнисенең коймаклары уятса, безнең әни белән әтинең җырлавы уята торганы. Шул 5 тәңкәлек радиодан конторага барып җырлыйлар инде. Актив иде инде әти. Бик актив, бик кешелекле иде. Менә без бу аннары ул педагогика институтында биология укытучысына да укып кайткан. Минегле апада сөйләй инде ул хакта, менә мәктәптә трактор дәресләре биргәнендә белән мин әтинең. Беренче тапкыр мин 7нче класста укыганда Мансур абый безгә география, биология фәннәреннән белем бирде. Менә укытучы буларак тагын, минем хезмәттәшем буларак тагын 10 елга якын без аның белән бергә бер коллективта эшләдек. Мин аны бары тик җылы хисләр белән генә искә алам. Һәм менә яшь укытучы булып кайткач тагын беренче ярдәм кулы сузган кеше, "О, менә бит үзебезнеке кайттагын" дип мине каршы алганын хәтерлим әле мин аның. Менә гөлгенә әйткәнчә Мансур абый чынлап та күп кырлы шәхсия. Укытучы буларак ул дәресләрне шул кадәр кызыклы итеп үткәрәдер ия. Аның кулында һәр вакытта "Вокруг света" журналы булыр иде ул вакытта инде. Аның бер матур сүзе бар, "Кәкәм" дип дәшәдер бөтен кешегә. Менә кәкәм, менә монда бик кызыклы язмалар чыга. Миңа дәрестә менә дигән өстен материал дитергән инде ул. Аннарыгысын менә әйтеп иткәнчә, ул бик остачан шыйда. Район ярышларында берсендә калмыйдыр өчен ада йөридер, матур итеп җырлыйдыр. Менә мәдәният чаралары берсе дә аннан башка узмады. Ләкин ни кызганыч, менә ул арабыздан иртә китеп барды. Иртә китеп барсак та без аны онытмыйбыз, яратабыз, укучылар да бик яратадыр яны. Менә мин үземнән чыгып әйтәм, Мансур абый яшьләй үлсә дә бик бәхетле әти булган. Менә шушындай уллар, кызлар тәрбияләп калдырган, аның инде 3 баласы калды. Дөресе уяп үзе аякка бастырып бетерде аларны. Үзеннән соң да менә быел март айында Мансур абыйның үлгәненә 27 ел була. Менә 27 елдан соң да инде яшь булып бит аны хәтерләмәй. Менә 27 елдан соң да үзе турында шундый матур истәлекләр сөйләүче булган һәм аның турында шундый матур бәйге үткәрелү, бу бит инде зур бәхет. Әлбәттә шулай. Менә безнең искәлүләр, аны искәлүләр, менә монда килеп аны сөйләү, аның турында бәйге үткәрү ел сайын үзебезнең авылда, авылдашлар яратып бик хөрмәт итеп киләләр. Башка мәктәпләрдән дә киләләр. Инде ул хәзер безнең районга түгел, республика, хәтта Башкортстан республикасыннан безнең эшләр килә. Менә гөлгенә әйтеп үтте бит инде киң кырлы шәхес булган дип, авылдашлар тегендә дә, монда да, мәктәптә дә, клубта да, спорт залда да. Менә мин дә уйлап утырам да, сез бөтенесен дә үткәрегез. Кама аръягы егете буларак бу минем киңәшем сезгә. Мәктәптә дә үтсен, спорт залында да үтсен, аннан районда да чират җитә. Булай да шулай эшләдек. Беренче елны без иҗатны яраткач Шишмә буенда да үткәреп карадык. Төрлечә biz аны ел фасылына туры китереп үткәрәбез. Аннан да әйтәс килгән менә әти минем Оршаны бетерсә дә, аның әле дә бергә укыган төркемдәшләре бар. Аларны дагын чакырабыз, бу бәйгегә чакырабыз. Алар килеп әти турында истәлекләрен сөйли. Менә бу бәйгене игълан итеп куйгач социаль челтәрләрдә бер карасам бер гади генә бәйге кебек. Әмма менә нишәнче еллардадыр укыткан укучылары мин кайтам, мине чакыр дип менә шулай итеп укыткан балалары да кайтып матур истәлекләр әйтәләр. Бу безнең теге әтине генә искә алу түгел, бер авыл өчен бер зур бәйрәмгә әйләнеп куя. Әлбәттә, чыннан да шулай, ниндидер бер үрнәк өлге кирәк яшьләр өчен. Һәм ул менә бик яхшы мисал үзегезнең җирлектәге. Чыннан да рухы шат булсын. Һәм бәйге нәтиҗәле, дәвамлы булсын. Рәхмәт, тагын бер ни әйтеп китим әле. Менә мондай бит инде безнең бәйгеләр, конкурслар бик еш уздырыла. Алар бит инде чыгым сорый торган бәйгеләр. Менә бу бәйгене Гөлгенә барысында үз өстенә ала. Анда укучы катнашкан кеше бернинди дигән теге взнослар кертмәй дип әйтгәндә, менә шундай язып җибәрә, үзенең эшләрен җибәрә дигән кабат нәтиҗәсен көтеп утыра. Конкурска җибәргән бер генә эштәгән игътибарсыз калмый. Уңышлар сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт Ясин. Әлмәттә яшәүчеләр өчен ислам беренче адымнар дип аталган дәресләр тәкъдим ителә. Алар Әлмәт яшьләр үзәгендә узачак. Әлмәт мөхтәсибәте ислам турында күбрәк мәгълүматлы булырга омтылучы, кызыксынучы, намазны укырга дөрес өйрәнергә теләүчеләрне 4 көнлек 4 дәрестән торган интенсив курсларга чакыра. Чыннан да шактый күркәм матур, саваплы эшләр башкарыла. Без исә дөнья яңалыкларына тукталырбыз һәм этләр җигеп узышу, җигелгән этләр ярышы хакында да кызыклы видеоязма карарбыз.
Пандемияға бәйлі рәвештә берничә ел үткәрелми торган карнавал быел Венецияда яңадан башланып киткән. Фестиваль 21 февральгә кадәр дәвам итә. Кадрда беренче катнашучылар. Алар карнавал маскалары һәм костюмнар киеп шәһәр буйлап йөри. Карнавал бөтен кешеләргә дә бәхет өләшә. Берничә елга сузылган катлаулы чордан соң бу гаҗәеп яңарыш дисәң дә ярый. Венеция карнавалы караңгылыктан яктылыкка һәм кыштан җәйгә күчү йоласы булып санала. Бу гасырлар дәвамында сакланып килгән шәһәр фольклорының аерылгысыз өлеше. 1162 елдан башлап карнавал ел сайын Венеция республикасының Аквилия патриархатын җиңү хөрмәтенә үткәрелә дип исәпләнә. Шул вакыттан бирле бәйрәм зур үзгәрешләр кичергән, ләкин битлек киеп йөрү бүген дә бәйрәмнең төп бизәге булып кала бирә. Кемерово өлкәсенең Томская писаница музей тыюлыгында җигүле этләр ярышы булып узган. Һава температурасы 30 градус салкын булуга карамастан, катнашучылар 4 аяклы дуслары белән дистанциягә чыгып, үзләренә яраклы хәрәкәт ысулын сайлаганнар. Ярышлар нарта һәм чаңгыларда узган. 6 эттән торган җигемнәр ярышның иң озын 20 чакрымга сузылган трассаны үткән. Сегодня у нас участвует дисциплина, это лыжи-спринт. Әлеге дисциплина иң озына хәвефлесе. Без һәр вакыт борчылабыз. Трассада гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре дә бар. Кар машиналарында да махсус кешеләр уяу тора. 4 чакрым 300 метрга сузылган төп трассада барлык чаңгычылар, картлар һәм яшүсмерләр дә катнаша ала. Нарта һәм чаңгы җигемнәренә 4-2 хәтта 1 эт кенә дә җигелергә мөмкин. 20 чакрым узышында 66 узышчы һәм 222 май катнашкан. Эт куучылар Алтай крае, Омск, Кузбасс, Новосибирск һәм Томск өлкәләреннән килгән. Әлеге ярышлар 2019 елдан бирле уздырыла. Ә былтыр көзен беренче тапкыр карсыз ярышлар булган. Балалар булган җирдә һәр вакыт күңелле һәм рәхәт. Шуңа күрә без студиябызга да балалар чакырдык. Хәерле көн балалар, студиябызда кунакта Апуш балалар студиясендә йөрүче балалар һәм аларның устазлары, сәнгать җитәкчеләре Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева һәм Татарстанның ат казанган артисты Миләүшә Шәйхетдинова. Апушлылар Илхан, Ләйлә һәм Әнвәр. Сәмсез. Инде бик шатлыклы яңалык алдында торасыз, ул да булса премьера. Нинди әсәр бу? Нәрсә турында карыйбыз? Бу Илгиз Зәймиевның Кыштук дигән пьесасы. Бик матур, Илгиз уйлап тапкан шундый персонаж. Балалар өчен яңа монстрик, татар монстриги. Үзебезнең герой. Исеме дә матур, Кыштук. Менә күпме бала катнаша монда? Булар битен буларга түгелдер. 5 ай узды. Кастинг игълан иткәннән соң 5 ай зур хезмәт, күмәк хезмәт. Балалар тырышты. Җаныкайларым, без инде хәзер менә шундый зур дулкынландыргыч вакыйга алдында басып торабыз. Премьера алдыннан 5 ай эчендә нәрсә эшләргә мөмкин? Яңа килгән балаларга. Алар
алдында шундай зур сынау, алар зур сәхнәгә чыгалар, зур артистлар уйный торган сәхнәдә. Тулы бер спектакль уйныйлар. Тулы бер спектакль белән. Үзек кенә дә түгел. Әйе, без Миләүшә белән беренче театр училищесының институтының беренче курсын тәмамлап, әле псиләр булып кына йөридек. Ул вакытта әле курка-курка барып ансыда сүз әйтергә кушылар иде. Һәрберсе дә спектакльдә катнаша. Авыз ачып сүз әйтергә ярамый иде, чөнки өзекләр башлана 2-3 курстан гына үзегез беләсез. Бу 5 ай эчендә балалар безнең шундый зур батырчылык, зур геройлык эшләде дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә без алар белән бик горурланабыз. 34 кеше килгән Илдар име? 34 кешедән 33 калды, бер малай китте. Кызганычка каршы без аның сәбәбен дә аңлап бетермәдек. Ну, бу зур күрсәткеч. 33 кеше 5 ай буена бер кая селкенмичә безнең белән бергә кулга-кул тотынышып, җитәкләшеп, хореография, вокал дәресләре, актерлык осталыгы дәресләре, спектакль кую өстендә эшләдек. Мен шушы герой балалар белән дә сөйләшеп алыйк әле. Илхан, ничегрәксең апушта? Үзеңә ошыймы? Ошыймы сиңа? Бик ошый. Курыкмыйчай. Сезнең хәзер көне-төне репетициялар барадыр инде. Әйе. Иртәннән кичкә кадәр. Укырга вакыт каламы? Юк. Соңгы бер 2 атна точно калган юк инде минем олимпиадалар белән дә йөргәч. Олимпиадада укырга вакыт юк, ләкин алар олимпиадаларда катнашалар, алар яхшы укыйлар. Шуңа күрә бит әле шуны сәйбәт, менә математиканы теге бик тирән белмәсәң дә синең апуш студиясендә йөреп спектакль куйганны күргәч укытучы, "Ой, сез шул кадәр матур итеп уйнадыгыз, мин сезгә 5лек куям" дип әйтергә мөмкиннәр име? Анысы да бар бит. Татар теле әдәбияттан олимпиадада катнашалар алар, күп төрле фәннәрдән катнашалар. Без кичкенә генә бер үзек күрсәтеп аласызмы? Әйдәгез әле. Импровизация. Патша коясың? Белмим. Коядыр монда булырга тиеш. Нинди тавыш ул? Патша сулый. Ул агачка әйләнеп бара. Без аны коткарырга тиеш. Коя, балта бармы? Имәне белән чабып алырга. Алай ярамый. Нигә? Ул бит аннан соң үлә. Нишләргә соң хәзер? Аны Шүрәле бу хәлгә китергән. Ул гына аны азат итә ала. Әгәр дә ул теләмәсә, без аны юк итәргә тиеш. Шүрәле бик хәйләкәр, усал. Үзе елмаеп кына сөйләшә. Аннары эләктереп ала да кытыклый башлый. Нишләргә соң хәзер? Аны без башта аны табырга тиеш. Монда булу да мөмкин. Исәнме? Шүрәле абзый. Үземдә кичтек булып кайдасың ул? Лейла, менә сине һәр вакытта без социаль челтәрләрдә күрәдек, осталыгыңны белә идек. Ә менә сәхнәдә уйнау ничегрәксең сиңа? Миңа бик ошый. Мин балачактан ук театр артисты буларга телидем. Һәм менә хәзер дә үсеп җиткәч, чынлап торып апуш театрында катнашасың. Миләүшә, менә кыенлыгы нәрсәдән гыйбарәт аның? Ул бит инде зур кешене дә авыр әле, ниндидер тылсым дөньясына, менә әверелеш дөньясына алып керү, балалар белән ничегрәк? Әллә алар аңа якынракмы? Без Зөлфия белән күптән бергә, без күптән хыяллана идек. Балалардан, менә балалар белән эшләп, балаларны уен белән татар телен мавыктырып, театр дөньясы белән кызыктырып, театр җене кагылдырып, театрга безнең татар театрының менә киләчәге булсын дип. Без менә аны чыннан да Зөлфия белән бер менә бу апуш барлыкка килгәч кенә түгел, аннан алдан инде күптән бу эшне алып барып, хыяллан, менә безнең бу хыялыбыз дип әйтергә дә кирәк, субханалла. Менә чынга аша, Алла бирсә, без аларга бик зур өмет баглыйбыз. Киләчәге зур булсын. Киләчәге зур булсын. Без шундый яратып эшлибез һәм без бик яратабыз менә шушы кечтекләребезне. Бу ниндирәк мультфильм карап китәчәкбез? Бу мультфильмны безнең рәссам Анастасия Бузинееваның кызы Дарина Батракова, ул 16 яшьлек бала, бик талантлы бала, безгә мультфильм ясап бирде. Үзе теләп, шул менә күреп безнең кечтекнең тарихын үзе ясап бирде, яшь рәссам, иллюстратор. Алайса инде бу безнең апуш спектакленең, дөресрәге менә бу кичтек спектакленең трейлеры дип әйтәләр. Трейлеры. Әйдәгез карап китик. Әлеге мультфильмны карап китик. Минем исемем Кичтүк. Исеңә төшерүк. Яшим синең уенда, матурлыгы буенда. Ак чәчәкләр илендә. Яшим
Дүшәмбе көнне дә сезне җырлы, биюле манзара тапшыруы көтә. Аны Алмаз Гәрәев белән Ләйсән Хыснуллин алып барачак. Игелектән шәй безгә Кытайдан килгән. Ул да булса Казан каласына килеп төшкән. Барыбызга да таныш Пешән базарына. Бу эшне элек әти шөгыльләнә инде, шуңа карап мин дә кызыгып киттем. Ярар, мин юлымны дәвам итим. Әле кичеткәнче Тимер аякта һәм чанада да шуып өлгерәсем бар. Җирдә яшәүчеләргә карата шәфкатьле булыгыз. Шул чагында Аллаһы Тәгалә дә сезгә карата шәфкатьле булыр дигән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның хәдисендә. Тормышны яратыйк, ул бары тик мизгел генә яши белик һәм бәхетле булырга өйрәник. Алтын сүзләр. Җиһанга нур чәчеп яшик дип тәстисе килә. Кояш булмаса, үзегез яктыртыгыз. Сау булыгыз.